Қаланың бірінші башқұрт лицейінің 8 класс оқушысы Захир Солтанов кино йылына үз өлешен индіріп қалмақсы. Ол боласақ аниматор. Тәуге іші Силәбе қалаһында өткен Осқон башқұрт видео конкурсында социаль роликтар номинациясында бірінші орынға лайық болды. Янһүрәттердің нисек эшләнгәнен өйрәнеп алған Захир дәртләнеп эшкә тотына. Тәуге эше менән ул информатика буенча Крит 2015 иҗади эшләр конкурсының муниципаль этабында призер була. Унан рус халык акиятләреннән Шалкан, Колобок буенча янһүрәттәр төшерә. Онда мин өйрәндем нисек эшләргә ул янһүрәттерде. Нисек уларды һәйбәт итәргә, нимә куярга, онда фон эшләргә һәм онда освещение эшләргә өйрәндем. Шуның менән мин Матросов турасында янһүрәт төшердем. Ура! Алга! Ошу янһүрәтте төшерер алдынан Захир бер туган апаһы Юлия менән Шакирян Мөхәммәтьяновтың музейына баралар. Рауф Насыровтың «Кайдан һин Матросов» китабын укып сыгалар. Нисен Матросов турында төшерергә булдык. Беренче мультфильмнарда төшергәндә янһүрәттерде безгә әйттеләр, башкортча янһүрәттер юк. Шуңа башкортча төшерергә кирәк дип. Уйлайбыз, башкортча нинди янһүрәт төшерергә була. Бөек еңүгә 70 ел. Үзебезнең якташыбыз бар, Александр Матросов, Шакирян Мөхәммәтьянов. Уның турында бер нинди янһүрәт тә юк. Шуның өчен яшь балалар, үзебезнең башкорт балалары, үзебезнең геройларыбызны, батырларыбызны белеп, үсһеннәр өчен башкортча янһүрәт төшерергә булдык. Янһүрәт уңышлы килеп сыга һәм Захир ошы эше менән Силәбе калаһында үткән Осқон башкорт видео конкурсында катнаша һәм социаль видеоролик номинациясында беренче урынга лайык була. Атасыһы приз аксаһына Захирга фотоаппарат, штатив һатып алган. Әле Захир Солтанов космонавтика көненә яңа янһүрәт әзерләй. Юпитер, Сатурн, Уран, Нептундан килде. Нептун һәм Плутон. Монда пояс астероидов булды. Киләсәктә режиссер-аниматор я булмаһа, бүген аспирантурала белем алган Юлия апаһы һымак инженер-энергетик булырмын ди янһүрәт остаһы. Нинди генә һөнәр хайламаһын, тырыш, сәмле, иҗади һәләтен үстергән Захир Солтанов хакында ишетәсәк бел әле.